Фомадан келген Габдрахман зур сәхнәдә үзен иркен тотты. Каушамады да, дулкынлануы да сизелмәде. Узган елда Коръән укучылар бәйгесендә районында беренче урынны яулап Казанда чыгыш ясаган. Мәүлид бәйрәмендә катнаша алуына шатлана ул. Мен 7 yaşımdan beri namaz okuy başladım. Meni İran'ım şol meşitke yerip, nelerden balalarga sıklanıp, şundan İran'ıp gittim. Hem 5 vakit namazını okuyum kaldırmışlar vakitleri bilen. Katnaşımın sebebi şunda, üzümle sahnede gösterdiğim hem başkalarında kararı. Монды чара районыбызда тәүге тапкыр үткәрелә дисәк тә була. Әйе, элегрәк заманда әби-бабайларыбыз Мәүлид бәйрәмен зурлап үткәрә торган булган. Хәзер гореф-гадәтләрне яңартуга йөз тотылган чорда бу изге бәйрәмне билгеләп үтү бик саваплы. Hicri 16 yıllardan indi başlanıp ütkərilib kile. Biz üskəndə əbi babalarımız şu Mevlid ayın bik katı kitap alalar idi. Kitap alalar idi, birbirine aşka irəşələr idi. Kur'an okular, Suriye okular, etsən idi, bastırıb etsən idi, münəciyyət okular, bu beyitlər okular idi. Biz indi bala şakalar əbilə bilə baradırıq, tınlıdırıq. Biz indi bu beyramdan ütkərigə bulduk. Çünkü bu bayramda Peygamberimizni de zikretimiz, Peygamberimizge münəccətlər okuyubuz, Peygamberimizin tuğan hem ölgen ki aylarını iske alabız, dualar okuyubuz, zikirler etimiz, yaşlarını bizge yertimiz. Бәйетләр, мөнәҗәтләр, дини җырлар һәм шигырьләр, вәгазьләр үсеп килүче буынга дини һәм әхлакый тәрбия бирү ягыннан әлеге чара бик әһәмиятле булырга охшаган. Катнашырга теләк белдерүчеләр дә күп. 60лап Нурлатлыдан жюри әгъзаларына 25-не генә сайлап аласы. Башкарылучы мөнәҗәтләр арасында авторныкылары да бар. Мөнәҗәтләр алар бит инде җырлап әйтелә торган, безнең яшәү рәвешен әйтеп бирү кебек инде. Киге салып. Аннарысын, менә хәзер мин әкрен генә инде ул мөнәҗәтләремне сораучыларга бирә башладым. Былтыр бит инде Коръән елы игълан ителгән иде безнең Татарстанда. Шул уңайдан минем берничә мөнәҗәтем язылды инде. Аларны мин үзебезнең авыл мәдәният йортында бәйге кебек оештырып, аны инде безнең мәдәният йорты директорының үзенең дә тавышы бик матур Гөлсемә Фәтхетдинова берничәсен башкарды. Шуннан инде алар халык арасына да таралды. Шулай итеп 31 гыйнварда Мәүлид бәйрәме Нурлатлыларны мәдәният сараена җыячак.